Әниләр, сезне чын күңелдән Чалма бәйрәме котлыйм. Сезгә озын гомер һәм саулык телим. Әни дигән сүз ул һәр кешегә якын. Минем фикеремчә, бөтен кеше үзенең әниләрен ярата, бигрәк тә кызлар. Сибгатаким әнкәй. Кая барсам, кайда йөрсәм дә мин, күңелемә шулай тоела. Бар кулыңа, бар чиләген асып, син төшәсең, әнкәй коега. Су алганчы юлга карыйсың, чиләкләрең тулгач тагын бер. Бала күңеле далада дип, бәлки үпкәләп тә йөргән чагыңдыр. Изге теләк теләп үстердең син. Басыннар дип тизрәк аякка, шул сүзләрең синең искә төшә, юнәлсәң дә каякка. Ана күкрәк сөте имезеп үстергән, безне сөяшергә, йөрергә, ашарга, кешеләргә карата шәфкатьле, ягымлы булырга, һәр кемгә ярдәм кулы сузарга өйрәтәләр. Без анадан башка яши һәм тора алмыйбыз. Алар безгә тәмле ризыклар пешереп торалар. Шулай ук ана һәр балага да кирәк ул. Һәрбер баланың үз әнисе була. Әни ул иң кадерле һәм иң якын кеше. Әниләребез безне тудырып, күкрәк сөте имезеп үстергән. Алар нинди эшкә тотынсалар да, барысы да безнең балалары өчен дип тырышалар. Ачулансалар яки әрләсәләр, без аларга үпкәләргә тиеш түгел. Чөнки аларның ул сүзләре без тыңласын өчен һәм әйбәт булсын өчен әйтелә. Минемчә, әнине сакларга һәм яратырга кирәк, чөнки ул бөтен тормышыбызда иң якын кешеләрнең берсе. Әни тормыш бирә һәм үз балаларын тәрбияли. Ул бердәмле үзенең балаларын чынлап яратучы кеше. Әни безнең кечкенәдән тәрбияләгән кеше. Без үзебезнең аналарыбызны яратырга, рәҗетмәскә тиешбез. Әни минем иң якын, иң яраткан кешем. Аннан башка миңа дөнья буш. Һәр балага үзенең әнисе иң кадерле. Бәйрәмнәр мүбәрәк булсын, өстәлләр түгәрәк булсын. Котлыйбыз!